على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Барча мактау хәмд сәнәләр бездән безне юктан бар кылып, шушы галәмнәр белән идарә итеп торучы, төрледән төрле безгә ризыклар биргән һәм ризыклар биргән Аллаһ Субхану ва Тааляның бер үзенә генә тиешле һәм безгә шушы Коръәнне алып килгән, хәләлне хәрамнан аера өйрәткән сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм нурхана, аны әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Без инде менә үткән дәрестә шушы Рамазан аенда Коръән укырга кирәклеге турында алган идек, чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля да менә Бакара сүрәсендә әйтте бит, 185 нче аятта: Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Куръан һудәл линнаси ва бәйинати минәл һуда вәл фуркан диде. Рамазан аенда ди кешеләрне дөрес туры юлга юнәлдергән, хәләл белән хәрамны күрсәткән, хак белән батылны аера торган ачык дәлилләр булып Коръән иңә башлады ди. Һәм без алдык менә шушы Рамазан аенда максимально күбрәк Коръән укырга кирәклеге турында. Һәм менә бүген сөйләшербез шушы Коръәнне уйлап, фикерләп уку турында. Чөнки менә моны да ассызыклап, басым ясап китергә кирәк. Әле Коръән уку гына түгел, әйме, аны әле мәгънәләре турында уйланырга, төшенергә дә кирәк. Әйе, галимнәр әйтте, исключение, искәрмә бар ди Рамазан аенда Коръәнне күп ит укырга. Әмма Рамазаннан тыш адәм баласы бу Коръәнне укып кына түгел, ә мәгънәләрен белергә дә тырышырга бурычлы. Чөнки менә без бик күп аятлар килә, без аның бөтенесен инде ала алмабыз, әмма сайлап-сайлап кына кайберләрен алырбыз. Шушы Коръәнне уку гына җитми икән, аны фикерләргә дә, уйларга, мәгънәсенә төшерергә, төшенергә кирәклеге турында да. Менә Хәшр сүрәсен алсак, Аллаһ субхану ва тааля әйтә: Ләү әнзәлнә һәзәл Куръәнә аля җәбәлил раәйтәһу хашиан мутасаддиа мин хашиятилләһ ди. Әгәр дә ди бу Коръәнне ди тауларга иңдергән булсак та ди, бу таулар ди шушында бу булган мәгълүматны күтәрә алмыйча, шулай бит. Аллаһы Тәгаләнең шушы бөек сүзләреннән куркып ди, әй таралып китерләр иде ди, җимерерләр иде ди, ярылырлар иде ди. Чөнки мондагы булган мәгънәне күтәрә алмаслык. Әмма адәм баласы күтәрде. Менә безнең халыкта да Коръәнне укырга Өйрәнү хирыслыгы бар, әлхәмдүлилләһ. Бер яктан ул шатландыра. Әлхәмдүлилләһ, дәресләргә йөриләр, шулай бит, ютубтан карап өйрәнәләр, сораулар бирәләр, монсы ничек укыла, монда ничек сузасы, тәҗвид кагыйдәләрен, хәрефләрне, әлхәмдүлилләһ, ватсапта да күп группалар инде. Әлхәмдүлилләһ, бер яктан шатландыра. Икенче яктан күпчелеге шушы Коръәннең мәгънәсен беләсе килми. Кызык түгел ул аңа. Хәтта менә дәресләрдә дә йөрисең бит, мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә шушы укыганның мәгънәсен аңлата башлыйсың икән, менә бу сүз шуны аңлата, менә бу җөмләдән шундый файда чыга, менә шушы аят белән шулай яшәргә кирәк дигәч, хәзрәт әйә җитәр укыйк инде, укырга вакыт калмый диләр. Кызык түгел. Ә бит Коръән укыр өчен генә түгел, ә шушы мәгънәне белеп, мәгънәсенә төшенеп, фикерләп, кара Аллаһ Тәгалә нәрсәгә чакыра икән монда, кара нәрсәгә өнди икән дип, аның белән яшәр өчен инде. Чисто укыр өчен генә түгел. Һәм менә хәзер алачакбыз менә кайбер аятларны, кай Аллаһ Тәгалә шушы укырга э, фикерләргә чакыра торган аятларны. Менә Мухаммад сүрәсеннән 24 аятында Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: "Әфәлә ятадаббарунал Куръана ам аля кулубин акфалуха" ди. Алар ди Коръәнне ди тыңлап, укып, аятларын ди фикерләп карамыйлар мәллә ди. Әгәр дә ди фикерләп карасалар, шушы аятлар буенча ди уйлансалар иде, алар иманга килерләр иде. Яки аларның шушы уйланмаска, фикерләмәскә күңелләрендә йозак мәллә ди. Ягъни күңелләре йозак белән бикләнеп куелган мәллә ди. Шушы аятлар турында уйланмыйлар ди. Менә әлхәмдулилләһ бүгенге көндә безнең татар телендә дә, урыс телендә дә тәрҗемәләр бар шушы Коръәнне. Рус телендә дә хәтта тәфсирләр дә бар. Бар тәрҗемә, бар тәфсир. Бутамаска кирәк. Чөнки тәрҗемә ул шушы аятны тәрҗемә генә әйтә. Аллаһ Тәгалә әйткән, шулай, шулай, шулай дигән. Ә тәфсире инде ансы тирәнрәк. Ансы бу аятны инде әзрәк тирәнрәк аңлата. Бу аят кайчан иңгән, ни сәбәпле иңгән. Шулай бит. Шушы аяттан нинди файдалар чыга, нинди хөкемнәр чыгарыла, постановлениеләр диек инде. Тәфсир монсы инде киңрәк. Тәрҗемә ул тәрҗемә генә әйтелә. Шуңа күрә менә татар телендә инде безнең кызганычка каршы андый бик киң тәфсирләр юк. Э, ну, чыга башлады, әзрәк хәзер менә күренә. Рус телендә бар тәфсирләр инде киңрәк. Әмма шуңа күрә менә тәфсир дәресләре шулай бит инде безнең мәчеттә дә үтә, менә э, укыйбыз. Ни өчен кирәк менә бу тәфсир дәресләре? Менә шушы укыганыбызны аңлап фикерләр һәм яшәр өчен. Шуңа күрә мөселман кешесе көнендә графигында диек, Коръәнне уйлап укыр өчен дә вакыт булырга тиеш. Менә әлхәмдулилла гарәпчә укыдың икән син, тәһарәтле килеш, бер бит, ике бит. Без бит инде имам Шафига, имам Абу Ханифеләр кебек теге Рамазан аена 60 тапкыр Коръән укып чыга алмыйбыз, шулай бит. Бер тапкыр укып чыксак та, әлхәмдулилла. Хотя бы яртыны укып чыксак та, әлхәмдулилла. Но безнең мөмкинчелегебез бар татарчасын укырга, шулай бит? Мәсәлән, тәһарәтең юк икән, тәһарәт ала алмыйсың икән, чиратта торасың ди син, больництамы анда, яки анда э, каядыр башка җирдә чираттамы. Син бит инде, әлхәмдулилла, телефоннарда да бар хәзер Коръән э, күтәреп йөрим димәсәң, йөрим димәсәң. Чыгардың тәрҗемәне, тәрҗемәне укырга тәһарәт тә кирәк түгел. Татар телендә дә хәзер әлхәмдулилла тәрҗемәләр бар, шулай бит. Укы чыгарып. Фикерләгән өчен шулай ук савап алырсың. Чөнки син монда тырышасың гарәпчә укыганыңның мәгънәсен белергә. Син өеңдә тәһарәтле килеш яки мәчеттә намаздан соң калып бер ике бит укып куйдың ди. Все, хәзер инде берәр кая эштәме анда, чираттамы, тәһарәтең югалды, но синең тәрҗемә бар. Тәрҗемәне тәһарәтсез тотсаң, укысаң ярый. Чип-чиста татарча гына язылган икән яки русча гына, аны тәһарәтсез дә тота аласың. Тәһарәтле тоту шарт, әгәр дә безнең менә оригинал гарәпчә булса, монда калмаган икән безнең. Ансына тәһарәт шарт. Әгәр дә инде ул чиста, мәсәлән, менә бу, бу мисал өчен генә, менә бу татарча язылган ди, татарча гына язылган икән, берни гарәпчә дә юк, аны тәһарәтсез дә укый аласың. Бу шарт түгел, чөнки бу тәрҗемә генә. Оригиналга тәһарәт кирәк. Шуңа күрә без аны мәсәлән укый алабыз. Тәһарәтсез дә, нисез дә. Һәм укырга тырышырга кирәк. Ни өчен? Гарәпчәсен укыдык. Тукта әле, Раббым нәрсә әйтә монда? Нәрсәгә өнди? Нәрсәгә чакыра? Ниса сүрәсендә дә Аллаһ субхану ва тааля әйтә нәрсә ди? Әфәлә ятадаббарун аль-Кур'ана ва лау кана мин инди гайриллаһи лаваҗаду фихи ихтилафан кәсира ди. Әгәр дә ди, алар ди Коръән турында ди уйлансалар ди, Әгәр дә ул Аллаһтан булмый башка берәүдән булса ди, алар анда бик күп каршылыклар табырлар иде. Әгәр алар шуны аңламыйлармыни ди. Һәм чынлап та менә э, мөшрикләр дә бит инде Пәйгамбер саллаллаху каршы булып, ул вакытта бит инде бик каты теге оста язучылар, шагыйрьләр була, шулай бит. Ни өчен Коръән инде шул чорда? Чөнки ул вакытта ярышалар иде красноречие белән, менә шушы шигырьләр язу белән. Шушы язучылар заманы ул вакытта. Һәм алар да тырышып карады Коръән сыман китап язырга, әмма булдыра алмадылар. Шуның хәтлек теге э, балагы ягыннан, менә красноречие ягыннан, тел ягыннан, шушы җөмлә төзелешләре ягыннан алар аны җиңә алмады. Аллаһ Тәгалә тәнкыйтьләп тә әйтә бит. Сез ди язып карагыз ди шундый аятлар, шундый Коръән сыман ди. Әмма күпме генә тырышсагыз да булдыра алмассыз ди. Һәм чынлап та андагы уйлансаң, могҗизалар бик күп Коръәндә. Чөнки менә 14 гасыр элек язылса да, аның кайбер ачышлары бүген генә ачылып бара, шулай бит? Менә әйтик, кешенең яратылыш чоры, ничек кеше ана карнында барлыкка килә. Әле 20 гасырда гына галимнәр өйрәнә-өйрәнә ачыш ясадылар. Кеше ди бер мәни орлыгыннан ана карынына кереп урнаша. Шуннан соң күпмедер микъдарда кан белән тәэмин итеп торыла. Аннан соң шушыңа ит, э, кан оеша. Шуннан соң ит куна. Шушына иттән соң инде сөякләр барлыкка килә һәм тагын ит белән капланып ала. Һәм шулай итеп үсә башлый. Коръәндә ике җирдә шушы зикр ителә, шушы кешенең үсеш чоры. 14 гасыр элек. Ә шушы дүрт стадияне, шушы бер тамчы кан оешу, ит барлыкка килү, аннары сөяккә э, сөяк кундыру һәм ит белән бәйләп алу 20 гасырда гына ачыш ясала. Ә бу инде Коръәндә 14 гасыр элек әйтелгән. Сез уйлап карамыйсызмы әллә менә Аллаһы Тәгалә әйтә Коръәндә, сез ди адәм балалары менә үзегез турында ничек яратылдыгыз, ничек барлыкка килдегез дип бер дә уйлап, фикерләп карамыйсызмы әллә ди. Сезнең үзегездә дә бик күп могҗизалар ди. Һәм чынлап та адәм баласы үзе турында ничек кеше шушы дөньяга барлыкка килә, уйлап караса, гаҗәеп бит. Без ха менә э, шуңхатлык нитәбез инде, гаҗәпсенәм, кара ул роботларны, шулай бит, искусственный интеллектлар дип кара, кешегә булыша, эшли, ничек эшли ала дип шаккатабыз. Ә бер дә уйлап карамыйбыз, ничек адәм баласы барлыкка килә ана карнында, нинди завод ясый аны. Кем аңа анда эшчеләргә шундый приказ биргән, шулай бит? Ничек камил рәвештә кеше барлыкка килә? Дөрес итеп ике күзен куялар, авызын куялар, бармаклары, шулай бит, аяклары чыга. Кем, ничек? Кем өйрәткән аларны? Уйлап карамыйбыз безгә, ә, шулай менә, табигать шулай әйткән. Ә кая ул табигать? Ничек ул табигать өйрәткән менә адәм баласын шунда? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Уйлап карамыйсызмы әллә ди? Сезне ди ничек итеп барлыкка китергәнебезне ди. Бер тамчыдан ди, нинди камил, иң күркәм рәвештә кеше барлыкка килә. Ничек? Кем салган андагы программаны? Кто запрограммировал? Ә? Табигать? Каян ул табигать ала? Ә без уйламыйбыз. Нинди роботлар өчен исебез китә. Кеше ничек барлыкка килә? Һәм вакыты чыккач, кем әйтә аңа, все, туырга вакыт дип. Ә без уйламыйбыз ул турыда. Әмма уйлап карасаң, бу бик зур могҗиза бит. Һәм Аллаһ Тәгалә бик күп аятларында әйтә, менә шушы аятлар белән уйланыгыз ди. Фикерләгез ди. Һәм Аллаһы Тәгалә шелтә белдертә, кем шушы Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең аятлары белән уйланмый, фикерләми. Коръән килде кешене фикерләргә өйрәтер өчен. Бүген көндә адәм баласы вообще фикерләми, уйланмый. Менә ничек бара, шулай яши. Ашый, эчә, күңел ача. Әмма үзенә бик сораулар бирми. Уйланмый, ни өчен соң менә шулай? Ни өчен шундый бәла каза килә? Ни сәбәпле кеше бай, рәхәттә, комфортта яшәсә дә, әмма аңа карамастан күңелендә тынычлык юк. Бөтен нәрсә булса да, кеше тәртипсезләнде, кешелеклек сыйфатын югалтты. Әтине әти итми, әнине әни итми, баланы бала итә белми, мин-минләнә башлады, уйланмый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит. Ә сез ди азынсагыз ди, без сезне шушындый бәла-казалар белән сынарбыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шелтә белдертә кем? Шушы аятлар белән уйланмый Кәһф сүрәсен, җомга саен укыйбыз бит Кәһф сүрәсен. Шунда 57 нче аяттә Аллаһ Субхану ва Тәгалә нәрсә ди? Ва ман азламу мимман зуккира биати раббихи фа'арада анха ди. Раббысының аятләре белән ди. Уйланмыйча, еш йөрүче ди, тәкәбберләнүче ди. Кешедән дә залимырак кеше бармыни, ди Аллаһ Субхану ва Тааля. Менә бу аяттә дә Аллаһ Субхану ва Тааля нәрсә ди? Йөз чөерүче. Ягъни шушы аятлар белән уйланмыйча, фикерләнмичә һәм алар белән яшәүмәүче кешедән дә залимырак кеше бармыни ди, золым кылучы ди. Менә бу шелтә белдертә, Кем шушы Коръән белән фикерләмичә, уйланмыйча яши. Һәм Фуркан сүрәсендә дә 30 аяттә дә әйтте. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا ди. Эй Раббым ди, минем кавемем бу Коръәнне кире какты ди. Кабул итмәде ди. Һәм бездә әгәр дә шуның белән яшәмибез икән, шуны уйларга тырышмыйбыз икән, бездә шушы аяткә эләгәчәкбез. Минем кавемем моны кире какты ди. Һәм менә бүгенге көндә дә әйтәбез бит. Коръән белән кеше ди өч халәттә була ди. Беренчесе ди, гомумән күңелләре үлгән ди, мәет ди. Коръәнне бар дип тә белми ди, уйланмый да ди ул турыда ди, борылып та карамый ди. Икенче кеше ди, Коръәнне кабул итә, Аллаһы Тәгаләнең икәнен белә, укый, әмма аңламый, сорамый. Шушы аяттә менә мин укыдым шушы битне, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Мәгънәләренә төшенергә ашкынмый. Яки ишетә, риба харам, зина харам, үләксә ите харам, дуңгыз ите харам. Әмма аның белән яшәми. Гамәлдә кулланмый ул аны. Белә, Коръәндә шул бар икән. Ул аны мәһҗура, калдыра, кирәккә санамый. Менә бит кызганыч имә, үзебезнең менә татар балалары бар. Теге э, я ярышларга, я төрле җиргә йөрисең, теге үзебезнең балалар ниләр белән инде. Әйтәсең, менә бу хәләл колбаса, э, бисмилла әйтеп ашагыз, нитегез, хәләл, монысы да хәләл ит, үзебезнең кардәш чалган, ниткән. Үзебезнең татар балалары нәрсә? Эй, абый, безгә барыбер. Ашарга булса шунда, хәләлме, хараммы, безгә барыбер. Главный, ашарга булсын. Кайберләр әйтә, абый безне эт тә ашап караган бар ди. Безгә ди дуңгызы да ни бит инде аның ди, хайван бит инде ди. Безгә салысы да бик тәмле инде, ипигә ягып ашарга ди. Белә, шулай бит. Әмма бәрібір ди. Коръәннең хөкемен белә, харам икәнен. Ну, йөз чөерә, кул селти. Һәм өченче төре ди, шушы Коръәнне укый, дөрес итеп укырга өйрәнә. Һәм укыганы тырыша мәгънәсен белергә, тәрҗемәсен карарга һәм булдыра алганча тырыша аның белән яшәргә, тормышка ашырырга. Менә бу хакыйкый Коръәннең хакын бирүче була. Чөнки Коръән безгә чип-чиста укыр өчен генә бирелмәде. Ә инструкция укыйсың икән берәр җиһазның, берәр предметның. Аны коры укып чыгып файда бирәме ул сиңа? Бирми. Әгәр дә шунда яш куйган кагыйдәләрне укып син кулланасың икән, кабызасың икән, эшләтәсең икән, җиһазыңны диек. Әйе, ул сиңа файда бирәчәк. Һәм Коръәндә шулай җәмәгать. Рамазан аенда исключение бар, күп итеп укырга. Но Рамазаннан тыш без Коръәнне укып, мәгънәләрен белеп, нишләргә кирәк? Тырышырга кирәк. Яшәргә, чөнки Коръәндә бәрәкәт. Кеше Коръән белән яши икән, Уйлана икән. Аллаһ Субхану Тәгалә нәрсә ди? Сат сүрәсенең 29 аятта Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиятадаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб ди. Без сиңа ди мубарак, күп файда туплаган ди китап иңдердек ди. Гакыл ияләре ди, шушы аятларны уйлап, фикерләп вәгазьләнсеннәр өчен ди. Мөбарәк нәрсә дигән сүз күп файда. Монда чынлап та үзеңә гыйбрәт алыр өчен күп төрле гыйбрәтле кыйссалар, хикәяләр бар. Безгә хәтле яшәгән кавемнәр турында. Нәрсә аларны күтәрде, нәрсә аларны һәлак итте. Монда бик күп аятлар бар, ничек бу дөньяда бәхетле булырга, ничек бу дөньяда күңелгә тынычлык урнаштырырга. Бу аятта бик күп безгә туры юлны күрсәтә торган аятлар. Кеше һәрвакытта да сорау бирә, дөрес яшим микән, дөрес юлдан барам микән дип. Күп дип инде ялгыштым инде, кайберәүләр бирә. Һәм шушы Коръәндә туры юлны күрсәтә безгә. Чөнки кайбер кеше әйтә, менә тормыш тәҗрибәсе белән килә бит инде, ди, нәрсәдер файдалы, нәрсәдер зыянлы. Но без тулысынча нәрсә файдалы, нәрсә зыянлы аңлап бетерә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә Бәкара сүрәсендә әйтә. Сез ди кайбер нәрсәләрне ди файдалы дип уйлыйсыз ди, әмма аның артында бик күп зыян ята ди. Сез ди кайбер әйберне бу сезгә зыянлы дип уйлыйсыз ди, әмма аның артында бик күп файда ята ди. Аллаһ белүче ди, ә сез белмисез ди. Менә хакыйкатьтә безгә нәрсә файдалы, Аллаһ Коръәндә күрсәткән, язган. Нәрсә бар инде анда ди, тол хатыннарның күңелен күреп йөрергә, аларга бит савап кына бирү ди кайберәүләр әйтә. Әйе. Ну нәрсәсе бар ул рибаның бит инде ди, син бит инде үз хәләл хезмәтең белән табасың да аны кире кайтарасың бит инде. Аллаһ Тәгалә юк ди, Аллаһка һәм аның Расуле белән сугышка чыгу ди. Бу бик каты зыян ди. Кемдер әйтә, азартлы уеннарны нәрсәсе бар инде ди. Ул бит инде әз генә акча тыгып та күп итеп әйләндереп, күп итеп акча кайта ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйе, аның файдасы да бар ди, но файдасына караганда зыяны күбрәк ди. Адәм баласы үзенең ничә генә ел яшәсә дә, 80, 90, 100 ел, ул камил рәвештә аның холкына, аның психологиясе, аның җанына, аның сәламәтлегенә нәрсә файдалы, нәрсә зыян белеп бетерә алмый. Аны белә шушы адәм баласын яраткан, менә шушы заводны барлыкка китергән ана карнында. Шушы процессларны өйрәтеп, салып, запрограммировать итеп куйган Аллаһы Тәгалә генә белә, адәм балаларына хаклыкта да нәрсә файдалы, нәрсә зыянлы. Тәкәбберләнеп яшәргә ярамый, мин минләнеп, мин барысын да беләм. Миңа Коръән кирәкми, миңа Аллаһ кирәкми, миңа дин кирәкми. Чөнки бәребер Аллаһы Тәгалә китереп сынаулар бирәм, сыртыңны сындыргач, баш иеп бәребер Аллаһка киләчәксең. Когда дусларың да, акчаларың да ярдәм итмәгәч. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә нәрсә ди? Уйлан ди, фикерлән ди. Чөнки Ниса сүрәсендә нәрсә ди? 184 174 аятта. Вакыт бармы? 174 аятта Аллаһ Субхану ва Тәгалә нәрсә ди? Я юханнас, эй кешеләр ди, Кад җаакум бурханун мин раббик ва анзална иләйкум нуран мубина ди. Эй кешеләр ди, сезгә ди Раббыгыздан ди төрле мөгъҗизаларга ия булган ди, катгый дәлил килде ди, ягъни Коръән иңде ди. Һәм без сезгә ди ачык якны шушы нурны иңдердек ди. Ягъни нур дип килә. Кешегә шушы тормышын яктыртучы, дөрес итеп яшәргә өйрәткән нурны иңдердек ди. Һәм шушы нурны тагын Аллаһ субхану ва тааля Мәиде сүрәсендә әйтә, «Кад җаакум миналлаһи нурун ва китабун мубин» ди. Сезгә дә Аллаһ Тәгаләдән нур, ягъни шушы хидәят, ап-ачык Коръән килеп иреште ди. Һәм нәрсә ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә? Карагыз. Яһди бихиллаху ман иттабаа ридванаху субулас салам ва юхриҗухум миназ-зулумати иля-нур биизнихи ва яһдихим иля сиратин мустаким ди. Нәрсә ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә? Кем дә кем ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, шул Коръән белән аның ризалыгына иярүчеләрне ди, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга теләүчеләрне ди, тынычлык һәм иминлек юлларына күндерә торган ди. Коръән иңдерде ди. Һәм бу китапта ди, җыен көферлекне, бозыклыкны, караңгылыкны ди, кешеләргә ди аңлатты ди. Һәм адашудан саклап калыр өчен, һәлакәттән коткарыр өчен ди, шушы китапны иңдерде ди. Димәк, кеше һәлакәткә юлыгасы килмәсә, Нәрсә бозыклык, нәрсә начарлык һәм нәрсә хаклык, нәрсә нур беләсе килсә, аңа китап. Нинди китап? Шушы Алла субхану ва тааляның китабы. Шуңа да менә бу китапны алсак, менә вакыт калмады инде. Бер Усман бин Аффанның сүзен генә әйтеп тамамлыйсым килә. Менә күңелебез, калебебез сафма, чистама, пакмы икәнен беләсебез килсә, менә шушы Усман бин Аффанның сүзен карыйк. Нәрсә ди? Улау таһурат кулубукум ди, ма шаби'ту мин калами раббикум ди. Әгәр дә ди күңелләрегез ди саф, чиста, пак булса ди, Аллаһның сүзен укып, тыңлап туя алмасыгыз, туя алмасыгыз ди. Туя алмагыз, э, тел әйләнми башлады. Туя алмаг, э, э, алмас идегез ди. Ягъни карагыз, чынлап та. Ә менә безгә нәрсә кирәк? Безгә Коръән кирәкми. Безгә концерт кирәк, безгә театр кирәк, мәзәк кирәк, комедий клуб кирәк, аншлаг кирәк, шулай бит? Мунча ташы кирәк. Ни өчен? Чөнки безнең күңелебез пычракланды. Без саф, чиста, файдалы сүз тыңлый алмыйбыз. Безнең йокы килә башлый. Арабыз без. Шулай бит. Сәгатьләр буе тәмләп бәлеш ашарга мөмкин без. А, мактый-мактый. Ярты сәгать Коръән укыганнан соң йокы килә башлый. Хәзрәт озак укыды инде бүген. Ну, җитәр инде, кимет инде. 20 рәкәгать 12 итеп калдырыйк, 8 итеп калдырыйк. Шулай бит. Ә таравих нәрсә ул? Аллаһ сүзен тыңлау. Анда Коръән укыла. Пенсия алырга без почтада торырга можем 3-4 сәгать, но бер сәгать таравихта тора алмыйбыз без. Ни өчен? Күңел пычрак, саф, чиста Аллаһ сүзен кабул итә алмый. Аңа кирәк менә шушындый премис, начар җыентыгы. Кешенең сикереп йөргән, кешене көлдерә торган буш сүзләр. Менә шушы Усман бин Аффан сүзен һәрвакытта да кую үзебезгә. Ни дәрәҗәдә безнең күңел чиста? Ни дәрәҗәдә без Аллаһны яратабыз? Аллаһны күбрәк яраткан саен син аның сүзен укыйсың, тыңлыйсың килә. Аллаһка мәхәббәтең салкын булган саен синең вакытың калмаячак аның китабын алырга, укырга, фикерләргә. Чиста әйбер чиста нәрсәне генә тарта. Менә магнит бит тимерне тарта бит, пластмассны тартмый, агачны тартмый. Шулай бит? Чиста күңел дә тартачак үз вакытына һәр вакытта да шундый могҗизалы, файдалы чиста Коръәнне. Алла субхана ва тааля барчабызга да шундый саф, чиста күңелләр бирсен ие, һәр вакытта да Коръәнне укып, фикерләп, аның белән яши торган. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.